Ул вакытта кызлар да ябышып чыккан, егетләр дә кызларны урлаганнар. Айдар суетолог булып күренә. Диана бу каян килеп чыкты Диана? Син карт кыз булып утырып каласың. Синең иң якын дустың, синең иң зур дошманың булып чыга. Кызыл алмалар, язык. Без бүген кайсы әсәр турында сөйләшәчәгебезне аңлагансыздыр инде. Фатих Хөснинең Язык кашы әсәре турында. Язучы Фатих Хөсни 1908 елның 3 февралендә Татарстанның Саба районы Олы Мәтәскә авылында дөньяга килә. Нечкә психологизм Хөсни иҗатының үзенчәлеге. Фатих Хөсни иҗатында драматургия, публицистика, әдәби тәнкыйть жанрлары да урын алып тора. Ул мәктәптә укыган вакытта ук шигырьләр яза башлый. Бүген мин үзем генә түгел, янәшәмдә Алинә Хәбибуллина һәм Айнур Борханов һәм әлбәттә мин Алсу Касыймова. Әйдәгез, башлыйк. Иң беренче чиратта инде әсәр турында сөйләшүне башлаганчук, аның язылу тарихы турында сөйләшеп алырга тәкъдим итәм. Һәм Алинә, бу бик җаваплы эшне сиңа тапшырам. Иң беренче чиратта барыгызны да сәламлыйм. Һәм минем нәкъ менә шушы Язык кашы әсәре турында сөйләшергә килеп эләгүем минем өчен шундый зур сөенеч, чөнки әлеге әсәрне мин шундый, ничек дип әйтим, рәхәт бер дулкынлану белән мәктәптә вакытта укыган идем. Мин аны соңына институтта укыдым һәм менә хәзер әлеге тапшыруга әзерләнгәндә мин аны кабат укып чыктым. Ул минем өчен мәктәптә вакытта да, Казанга килгәч тә шундый көтеп алынган әсәр иде һәм ул язылган вакытында да халык тарафыннан шундый көтелгән әсәр була. Моны аңлау өчен иң беренче чиратта әлеге әсәрнең нинди чорда язылганын аңларга кирәк. Әсәр 1942 елда языла. Ягъни сугышның кызган вакыты, Бөек Ватан сугышы бара. Һәм берничә ел алдан, 30-нчы елларда язучылар съезды уза. Һәм әлеге съездда социалистик реализм юнәлеш кабул ителә. Һәм язучылар нәкъ менә шушы юнәлештән тайпылмыйча, үзләренең әсәрләрендә нәкъ менә коммунист образын сурәтләп, инкыйлаб турында әйтеп үтеп язарга тиеш була. Һәм билгеле инде шушы рамкаларга кыскач, әсәрләр берникадәр бер төрлегә әйләнә. Язык кашы әлеге әсәрләрдән бөтенләй аерылып тора. Менә укучылар игътибар итсә, анда алдан әйтеп үткән, бернинди коммунист образы да юк, инкыйлаб турында да сүз юк. Шуның өчен укучылар әлеге әсәрне бик яратып кабул итә. Ләкин шунысы бар, 1960 елларда әсәр кабат басылыр алдыннан Фатих Хөсни аны үзгәртергә мәҗбүр була. Чөнки әйткәнемчә инде Бөек Ватан сугышында, Бөек Ватан сугышы вакыты турында сурәтләнсә, анда мин алдан әйткән сыйфатлар булырга тиеш әсәрдә. Ул әсәрнең җирлеген күчерә Беренче дөнья сугышына, Беренче бөтен дөнья сугышына дип әйтик. Ул 1910 елларда булган сугыш, һәм шуңа күрә ул вакытта әле коммунист та юк, инкыйлаб та юк, һәм башкалар. Шуңа күрә әсәр ике тапкыр дөньяга чыга дип әйтергә була. Беренчесе 1942 елда басыла, соңыннан инде ул 1960 елларда яңадан берникадәр үзгәртүләр кертелгәннән соң кабат укучыларга барып ирешә. Шулай дип әйтер идем. Кызыклы, менә күбебез белмәгәндер дә әле бу мәгълүматны. Гәрчә мин белмидем. Син белә идеңме? Юк әле. Яхшы. Менә әсәр башында ук нәрсәгә игътибар иттем? Менә мондый сүзләр бар. Әгәр Диана безнең авылның тегермән буасына килеп су коенса, без аны да урлап киткән булыр идек ди. Мин әйтәм, нинди Диана бу? Каян килеп чыкты Диана? Яра Вәсиләне беләбез инде. Син уйландыңмы бу турыда? Минем белемчә инде Диана ул Рим мифологиясыннан ай аллаһы булып килә. Матурлык һәм бизүчәнлек образы булып тоела. Мин Айнур белән килешәм, чынлап та Рим мифологиясындагы Алиха образы, нинди Алиха дип әйтсәгез, ул ниндидер нәзакәтлелек, ниндидер сафлык, самимилек образы булып тора. Һәм
юкка гына кертелми ул анда игътибар итсәгез, нәкъ менә башында ук инде геройның холкына ниндидер бер кереш өлеш булып тора. Нәкъ менә шушы кереш өлешеннән без геройның нинди дуамал икәнен аңлыйбыз. Ягъни ул менә шушы эпиграф белән хәтта Диананың да без үзебезгә каратыр идек яки үзебезне китәр идек дип әйтә ул. Үзенең чын егет икәнен дә ассызыкламакчы була шикелле. Ул аны үзенчә чын егетлек дип саныйдыр инде. Бәлки бу турыда әле алга таба сөйләшербез. Ләкин егетлек дигәндә ул төшенчәне төрлечә аңларга мөмкин һәм кемнедер үзеңә буйсындыра алу һәм бигрәк тә көч белән буйсындыра алу ул әле егетлек дип санамыйм. Дөрес. Һәм башында ук инде автор яза, бу үрнәк булырлык язмыш түгел ди. Шуннан сорау туа инде. Миндә дә бәлки укучыларда да ни өчен алайса язды икән соң ул аның турында менә үрнәк булырлык булмагач. Менә син әйттең, ул вакытларда бигрәк тә теге катгый булган дип. Нәрсә өчен язылды икән? Нәрсә күрсәтергә әйтергә теләде икән автор? Минемчә, тормыш ак һәм карага гына бүленми. Ягъни без берничек тә менә бу яхшы, менә бу начар дип әйтә алмыйбыз. Һәм тормышта идеаль булган һәм гомумән абсолют начар булган кешеләр бәлки бардыр, ләкин барыбер кешедә ак һәм кара кушыла һәм нәрсә генә эшләсәк тә, нәрсә генә кылсак та, ул гамәлне төрле яктан килеп бәяләргә мөмкин. Үрнәк булырлык язмышмы дигәндә, үрнәк булмаса да, миңа калса бу күп очракта гыйбрәт алырлык язмыштыр. Әсәрне укыган һәрбер кеше үзенә ниндидер гыйбрәт алып, үзе өчен ниндидер нәтиҗә ясарга тиештер дип уйлыйм мин һәм язучы нәкъ менә шушыны үзенә максат итеп куйгандыр. Мәсәлән, Айнур әлеге әсәрне укыганнан соң бер төрле нәтиҗәгә килгәндер. Мин кыз кеше буларак бөтенләй икенче төрле нәтиҗә ясыйм. Һәм миңа калса әлеге әсәр шуның белән кызыклы да. Ягъни һәр кеше үзе өчен үзе ала алганны менә шушы әсәрдә таба ала. Менә егет буларак син нинди нәтиҗәләр ясарга? Егет буларак үзенең гамәлләре өчен җаваплы булырга кирәк, сүзләр белән кешедән үзенең хисләренә оялмаска әйтергә һәрвакыт. Чынлап та, миңа калса, мәктәп укучылары да үзләре нәтиҗә ясарлар. Чөнки автор төгәл итеп кенә менә шулай булыгыз, булай булыгыз дип беркайчан да әйтми, һәркемнең үз җаваплылыгында инде бу эш. Башта ук Айдарның әтисе белән таныштырып уза безне автор. Менә аның кушаматы да Кәҗә Шәяхмәт Айдары. Без инде нәрсә өчен аны Кәҗә Айдары дип йөрткәнен әсәр буенча аңлыйбыз. Һәм менә шундый уйланулар килә минем башыма. Бәлки әтисеннән дә кайбер сыйфатлары күчкәндер. Мин нәкъ менә шулай дип укыдым да. Чөнки ул әтисенең копиясе. Ягъни алар икесе дә дуамал, икесе дә кызу канлы һәм без моны бик кызыклы гына эпизодта да күрәбез. Кәҗә Шәяхмәт кушаматы ни өчен аңа ярып калган? Ул бер утыруда кәҗәне ашап бетерәм дия. Һәм бетерәм булгач, бетерәм дия. Нәкъ менә улы да аның кебек сөйләшә бит. Аны игътибар итсәгез, нәкъ шундый ук репликалар чыгып ала аннан. Һәм ул әле кәҗәне ашап бетерү генә түгел, соңыннан аның әле шулпасы да булырга тиеш бит дип, әйе, соңыннан шуны да әле даулап йөргән. Менә шунда инде менә әлеге кыска гына, ләкин шундый кызыклы сюжетта гына миңа калса Фатих Хөсни кешенең бөтен асыл сыйфатын ачып бирә алган. Менә шушы бер генә күренештән дә. Әйе, менә син ничек уйлыйсың? Минемчә, ул ике кеше бик ошамаган үзеңә әти бала буларак алар ошаган, ләкин шуңа карамастан алар ике төрле кеше. Айдар һәм әтисе ике дә кызу канлы кешеләр, ләкин Айдарның күп тә әйбәт сыйфатлары күренә. Мәсәлән, Вәсилә өчен шахтага баруы да бик яхшы яктан аны ачыклый. Ойса без килттеге башыннан ук Айдарның ниндидер начар якларын гына күрсәтмәкче булабыз. Айнур бик дөрес әйтте. Бу фикер белән дә килешәм мөгаен, әйе. Әйе. Менә шахтага бара дип әйттең. Менә ул бит инде анда сөйгәне өчен бара. Үзенең киемнәреннән уялганы өчен. Акча эшләп кайту максатыннан.
Менә хәзерге яшьләр шундый адымга барырлар. Мин нәкъ шул сорауны бирәсем килгән иде Айнурга. Чөнки менә китапларда сурәтләнгән шушындый егетләрне бүгенге көндә бик очратып булмый кебек тоела һәр хәлдә миңа, бәлки минем тирәлегемдәге кешеләр шундыйдыр, белмим, әйтәм. Айнур нәрсә дияр икән? Карамастан инде үзенең яраткан кеше өчен һәр кеше җир шарының әллә кайда бара ала. Ул аның өчен утка да суга да керә. Ә менә үзең Айдар урынында барсаң, барыр идеңме шахтага? Әлбәттә барыр иде. Менә шуны егетләр җавабы дип уйлыйк инде без моны Алине. Шулай дип уйлыйк. Алай дип ярата белүчеләр бүген бармы икән? Икенче сорау. Менә Айдарны без хәзерге сленг телендә нинди дип әйтә алабыз? Чөнки мин белгән ике сленг ул берсе краш, берсе тюбик. Мин башка сленг белмим. Бу очракта әлеге контекстта карыйбыз икән. Аны краш дип тә билгеләп була. Чөнки шундый батырлыкка бара алган, шундый ничек дип әйтим, кыю һәм әйткән сүзендә тора торган егетләр, алар, әлеге сыйфатлар нәкъ менә егетләрдәге бәяләнә дип әйтер идем. Һәм бу чынлап та мактауга лаек. Без теге Айдарны бары тик тискәре герой дип кенә бәяли алмыйбыз. Ләкин шул вакытта мин аны тюбикта дип әйтер идем. Фатих Хөсни гафу итсен мине. Чөнки менә кайбер аның гамәлләрен без егетлек дип бәяләсәк тә, әгәр дә төбенә төшеп карасак, ул киресенчә егетлек түгел, куркаклык булып чыга. Ул менә китә эшкә дип. Ләкин Вәсиләгә бер сүз дә әйтми, 2 ел буена әти-әнисенә дә, Вәсиләгә дә бер җөмлә дә язмый, бер хат та язмый. Монысы инде куркаклык. 2 ел буе. 2 ел ул бик зур срок дип әйтер идем. Һәм менә бу батырлык белән куркаклык аның һәр вакыт янәшә йөри. Шуңа күрә монда бу яктан да килеп карап, бу яктан да килеп карап, аны төрлечә бәйләргә була. Әйткәнемчә, мин белгән 2 сленг икесендә кулланыр идем. Айдар суетолог булып күренә. Башта кулы белән эшли, аннары башын белән уйлый гына. Моны инде бигрәк тә теге пексин чыгарым вакытында әйтәсеңдер әйе. Менә суетолог турында уйламаган идем әле менә Айдар әйтмәсә. Чынлап та. Ә мин менә манипулятор дип тә атар идем. Абьюзер дип тә атар идем аны. Әйе. Барыбер бу сыйфатлар, бу сүзләр аңа туры килә сыман. Син әйтмешли краш дип тә әйтеп була инде. Чөнки кызлар шундай егетләрне яраталар инде, алар теге үз сүзендә тора торганнарны, ләкин икенче ягы да бар бит әле. Чынлап та. Менә Айдар бит әле үзе генә түгел. Авылларына килә аларның алма сатучы кешеләр. Һәм шундый сорау туды миндә. Мәйдәм авылда яшиләр инде. Алма үстермиләр микәнни, алма күргәннәре юк микәнни дип. Чөнки бүтән авыл халкы шакката, теге түземсезлек белән көтә дип сөйли автор. Алма булганмы ул вакытта авылларда? Менә шундый сорау. Минем белүемчә, шул вакытларга атларга һәм мулларга пешән генә үстергәннәр, алма агачлары булмаган. Мин бу очракта килешмәс идем мөгаен, чөнки күрше авылдан килә бит ул абый алма сатарга. Димәк, күрше авылда алма агач булган бит. Килеп чыга. Шулай килеп чыга. Димәк, аларның үзләрендә дә булгандыр инде. Алар алма сатып алудан бигрәк алмасы да тәмле булгандыр инде. Ул бит инде алма сатучы, ул тирәлектә билгеле кеше була. Кичкенәләр аның кызын күрергә баралар анда. Шуны да билгеләп үтәргә кирәк. Айдар белән ияреп барган шул Усман да Вәсиләнең бантигын күреп калалар. Ягъни шул кызга мөкибән китәләр алар. Монда инде автор алма сатучыны ассызыклап түгел, нәкъ менә аның кызын матур бу итеп безгә күрсәтмәкче булгандыр. Аны алма белән дә чагыштыра бугай әле, аңлашмасам. Шуңа күрә бу очракта алма образының кулланылуы
бик отышлы дип саныйм мин. Чөнки ниндидер башка бер нәрсә дип мисал китерим икән мин, хәтта белмим дә. Сабын сатарга килсә, ну, не очень звучало бы. Алма белән чынлап та Вәсиләне ул чынлаптан да чагыштыра. Һәм алма менә безнең өстәлләрдә дә ята. Алма кебек матур булып безнең күз алдыбызга килә Вәсиләдә. Бүгенге көн күзлегеннән караганда син Вәсиләне нинди итеп күз алдыңа китерәсең? Вәсилә минем өчен бик матур кыз итеп күренә, бик түзәнчелек, бернинди ситуациядә карамастан Айдарны һаман көтә. Бик тугры кеше итеп күренә. Әле ул бит әле куркакта түгел, ул бит Айдарны явып куйгач, клеткә явып куйгач, ул бит әле куркмыш ачкычын да алып килә. Шуңа Ойдарга пар килгән инде. Күпмедер дәрәҗәдә. Икесе дә ике йөрәкле. һәм бит әле әдәбиятта еш, бу инде борынгы әдәбиятта кызларны шундай оялчан, тәрбияле, тәртипле, менә Вәсилә шикелле үҗәт түгел итеп күрсәтәләр. Ә менә Фатих Хөсни кызны бөтенләй башка яктан ача. Һәм менә аның туй көнендә өеннән чыгып качуы да теге әти-әнисеннән дә сорап тормый бит ул. Әйтми дә, менә шунысы да теге ниндидер каршылыклар тудыра шикелле. Миңа калса без моны бүгенге көн күзлегеннән бик үк яхшы да аңлап бетермибездер. Чөнки ул вакытта кыз урлау дигән әйбер ул гадәти күренеш булган күпмедер дәрәҗәдә. Ул безгә хәзер теге кыргыйлык булып күренә. Ә ул вакытта кызлар да ябышып чыккан, егетләр дә кызларны урлаганнар. Ләкин шуңа да карамастан, әлбәттә, без Вәсиләнең бу адымын зур кыюлык дип бәяләргә тиешбез инде. Чөнки ул Айдарның нинди холыклы икәнен яхшы белә. Без инде моны ат чабышында да күрдек нинди икәнен. Ул кинәт кенә бернинди сүз әйтмичә шахтага эшкә киткәч тә күрдек. Ягъни Вәсилә кем артыннан барганын инде аңлады кебек. Ләкин шуңа да карамастан ул үзенең карарыннан нык тора. Һәм әлбәттә, кызның мондый адымга баруын нинди генә заманда булмасын, мин зур кыюлык дип бәяләр идем. Мин Айнурдан сорамакчы идем. Хәзер шулай артыңнан иярердәй, бер нәрсәгә карамастан, синең аркаңа ышыкланырдай кызлар бармы икән ди. Юк. Дөресен әйткәндә, мин башка җавап көтмәгәндә идем. Кебек тоела. Ну, миңа калса, заман белән бергә яшьләр дә үзгәрә, кыйммәтләр күпмедер дәрәҗәдә үзгәрә. Һәм шуңа күрә бәлки юк кебек тоела гынадыр безгә, бәлки бардыр әйе. Ул кадәр үк теге диагноз куясы килми барыбер. Не дөрес эшләде микән Вәсилә үз тормышын Айдарга гына багышлап? Шул вакытлар өчен кыз ул әти-әнинең әйбере буларак булды. Һәм әти-әнисе кемгә ошатан, шуңа бирәләр иде кызны. Ләкин ул кызның да үзенең теләкләре бар иде, Айдарга чыгуын әти-әнисенә бәлки әйтсәк, рөхсәт тә алыр иде. Шуңа карамастан. Әншә бу айса рөхсәт аласы булгач, ул бит инде бүтән кешегә кияүгә чыгарга ризалык бирә. Ни өчен көтмәде икән Айдарны? Ул Айдарның 2 ел киткәнгә инде аның яшәүме белмәде. Миңа калса, анда бит төгәл әйтелми бугай, ул ризалык бирәме юкмы? Бәлки аны әти-әнисе инде мәҗбүриләп ярашкан буладыр. Ул бит инде барыбер теге акыллы гына кыз түгел, тыйнак кына. Ул миңа калса үз фикерен әйтә алган булыр иде. Юк дип. Ничек уйлыйсыз? Миңа гына шулай тоеламы? Ну, икенче яктан караганда, син яраткан кеше бер сүзсез китеп югала да, 2 ел бернинди хәбәр юк. Һәм билгесез әле тагын ничә ел хәбәрсез йөриячәк. Ә бәлки ул кайтканда инде хатынны балалары булыр, ә син карт кыз булып утырып каласың. Менә шундый момент та бар. Бер төрле генә бәйләп тә булмый шикелле. Әйе, менә өчебез һәм өчебезнең фикере өч төрле. Айдарның хылкы бераз икенчерәк булган булса, ул менә бөтен проблемадан кача торган булмаса,
алар бәхетле булган булырлар идеме икән? Аны бик тә әйтеп була алмый, чөнки без белмибез ничек булганын хәлен. Ләкин әйтеп була, проблемадан качмасан, аның яшәве икенче якка барыр иде. Ни өчен качасың ул менә проблемадан? Инде бала чактан ул инде проблемалардан һәрвакыт кача, сөйләшми генә. Бала чактан бара дип уйлыйм. Травма дип әйтәр бит әле урысча ватып. Бәлки аның да ниндидер шундый бер вакыйгасы булгандыр. Миңа калса ул үзенең холкына баш була белми. Ягъни, әлбәттә, ул бәхетсез үзенең шундый холклы булуы белән. Чөнки төрле холклы кешеләр бар. Кемдер бик тыныч, кемдер бик дуамал, бик кызуканлы. Ләкин әгәр дә ул холкны дөрес файдаланмыйсың икән, артык тыйнак булсаң, ул шулай ук зыянга гына. Артык кызуканлы булсаң, шулай ук зыянга гына. Һәр холыкның үз минуслары һәм үз плюслары бар. Әлбәттә, әгәр дә Айдар башка төрле булса, мондай әсәр булмас иде. Ләкин шунысын да истә тотарга кирәк дип саныйм мин. Кеше барыбер сынала. Нинди генә юлдан китмәсен, ул барыбер ниндидер сынауларга дучар була. Һәм әгәр дә ул үзенең холкын кулына алып, Вәсилә белән бергә калган булса, алар барыбер ниндидер башка сынауларга дучар булырлар иде. Ләкин бу очракта инде миңа калса, без монда бары тик гоманлап кына әйтә алабыз инде. Если бы дигән сүзләр мөмкин кадәр, ягъни, если бы дигән сүзне бик күп әйтергә була, ләкин чынлыкта ничек була алыр дип аны барыбер белә алмыйбыз. Вәсилә турында күпмедер сөйләштек. Айдар турында инде күп мәгълүмат белдек. Хәзер Айдарның куштырнаклар эчендә җан дусты Госман турында сөйләшергә тәкъдим итәм. Мин һәрвакыт шундый фикергә киләм инде, шундый нәтиҗәгә киләм. Китаплар укыганда да, төрле сериалларда да, бигрәк тә монда әйтергә яраса домашний сериалларында, дөрек сериалларында һәрвакыт шулай килеп чыга. Синең иң якын дустың, синең иң зур дошманың булып чыга. Чын тормышта әлбәттә алай булуын телисе килми инде. Алай булмасын иде дип телисе киләдер сүрәгә. Ләкин күрәбез менә Фатих Хөснинең әсәрендә дә шулай килеп чыга. Иң ышанычлы дип йөргән дусты, Айдарның үзенең иң зур дошманы һәм аның күпмедер дәрәҗәдә дип әйтик инде язмышын җимерүче, этәргеч булып чыга инде. Һәм Госманны да без төрлечә бәяли алабыз. Бер караганда ул максатчан һәм хәйләкәр. Ягъни, ул максат куя һәм үзенең максатына бара, ләкин Айдардан аермалы буларак, ул башка юл сайлый һәм үзенең хәйләкәрлеген эшкә җигә. Икенче яктан караганда, ул әлбәттә инде әхлакый яктан бик түбән образ, түбән герой. Һәм бу очракта Айдар аннан ничек тә булса саклана ала идеме дип үземә мин мәсәлән сорау биргәнем бар. Дөресен генә әйткәндә, мин әйтә дә алмыйм. Чөнки безнең тирәбездә дә бәлки шундый кешеләр бардыр. Һәр кешенең тирәсендә андый кеше булырга мөмкин, ләкин без моны билгеле сәбәпләр аркасында я күреп бетермибез, я сизеп бетермибез. Кызганыч менә шулай килеп чыга. Син әйтеп киттең бит инде. Госман хәйләкәр дидең һәм максатына ирешә дидең. Менә миңа калса, бу кешенең үзе өчен әйбәт сыйфат. Теге максатчан булуыңда, ләкин бит әле дус булгач син үзеңне генә кайгыртмыйсың, менә яныңдагы кешене дә гел кайгыртып торасың. Шуңа Госманның шушы сыйфатлары да инде аның чын дус була алмавына нигез булып торадыр дип саныйм мин. Минемчә, Госман Айдарның чын дусты итеп күренми. Һәр дус сине һәрвакыт ачуга чыгарга тиеш түгел. Безне нәтиҗәгә китерә, һәр дусның дусларны фильтровать итеп кирәк. Сайлап алырга. Менә синең бармы менә шундый дусларың, син аларны менә әйе, бу минем чыннан да җан дустым, якын дустым дип әйтерлек?
Егетләр арасында гомумән бармы дуслык? Көнләшмиләрме алар бер-берсеннән? Юк, киресенчә, нәкъ менә егетләр арасында дуслык көчлерәк. Кызлар арасында берникадәр көнчелек очрыйдыр кебек. Һәм егетләр арасындагы дуслыкка караганда күпкә ешрак буладыр кебек тоела миңа. Һәрхәлдә миңа шулай тоела. Минем бар инде әйбәт дуслар. Без алар белән чактан ук бергәләп урамда йөрибез, уйныйбыз. Вакыт спортлашабыз. Ләкин ул бик яш кына да бу. Бик яш булмый инде. Менә бармы егетләр дуслыгында көнләшү хисе? Көнләшү хисе һәрвакыт туала, кеше белән сөйләшмәгәндә үзенең хисләре турында һәрвакыт әйтергә кирәк инде. Сиңа нәрсәдер ошамый, син кешегә әйтәсең һәм икегез бер уртак фикергә килергә тиешсез. Димәк, әлеге әсәрдә дә Айдар белән Госман уртак фикергә килсә, алар дуслыкларын саклап кала иде дип әйтәсең килә инде. Бәлки сакларлардыр инде. Аны бит барыбер теге Айдар дус дип күреп йөри, ә Госманның бары эшемә керле. Бу очракта мин әйтер идем, Госманны гына гаепләү дөрес булмас. Искә төшерсәк, ат чабышында ачуыннан Айдар камчысы белән Госманга сугып җибәрә. Һәм Госман гомумән ат өстеннән төшеп кала. 6 ай бит әле. Әйе, ул аның гомерлек из булып кала йөзендә. Шуңа күрә Госманны хәйләкәр, мәкерле дип кенә әйтү, шулай ук бер яктан гына карау килеп чыга. Әгәр дә Айдарның күңеленә кереп карасак, анда үч алу теләге көчле. Һәм менә шул үч теләге аркасында ул бит анда әйтә, Госман, менә син гомерлек яра калдырдың, менә шул эштә үч алу теләге, Госманның эшендәге үч алу теләге, нәкъ менә шушы йөзек вакыйгасын китереп чыгара. Һәм уйлап карасак, әлеге ситуацияның нигез башы Айдарның үзеннән үк киткән булып чыга. Димәк, аларның теге икесе дә бер-берсенә бу минем әйбәт дус инде, чын дус инде дип карамыйлар. Икесендә дә ниндидер начар уйлар ята бер-берсенә карата. Начар уйлар дигәндә Госман аңлый үзенең үч алырга теләвен кебек тоела инде миңа. Айдар моны аңламыйча үзенең дуамаллыгы белән эшли кебек. Һәм әсәрдә алар 15 яшьлек егетләр буларак сурәтләнәләр. Менә 15 яшьлек малайларның, авыл малайларының нинди икәнен әсәрдән укып белә алабыз. Ә хәзерге көн яшүсмерләре, ягъни малайлары ниндирәк? Гомумән охшашмы алар? Хәзерге вакытта күбрәк инде уй фикер сәләте үстерелә. Кешеләр кул белән инде әзрәк эшлиләр. Яшүсмерләр турында сөйләшкәндә, Айдар инде әсәрдә карта уйнарга яраткан. Аның турында нәрсә уйлыйсыз? Без аны карта уйнарга яраткан дип әйтә алмыйбыз. Миңа калса, Айдар гомумән менә шул үзенең тирәлегендә булган кешеләргә ияреп, эшсезлектән, күпмедер дәрәҗәдә үзенең күңелендә булган сагыштан, отскуки дип әйтик инде, шушы уенны уйный. Һәм акчасыз калгач ул аңлый. Всё ди бу эшкә бүтән бармыйм ди. Ягъни нәкъ менә шушы уеннарны бүтән уйнамыйм ди. Бүгенге көндә дә андый азатлы уеннар киң таралган дип әйтер идем. Яшүсмерләр арасында гына түгел, хәтта зурлар арасында да. Дөресен әйткәндә, бу бик глобаль һәм зур проблема. Ул бүгенге көндә дә бар һәм бик күп процент кеше әлеге шир дип әйтергә кирәк инде, әлеге ширдән интегә. Һәм шуңа күрә бу кайсы заманда булмасын, һәрвакыт актуаль проблема. Һәм әлегә аның шишелеше юк. Ләкин бер уйласаң, ул бит үзен тыеп та кала. Ул бит барыбер акча эшләү максаты белән китә. Ул бүтән акчасын картада уйнап туздырып бетерә. Бәлки азартлы уеннарга тарту бар дип әйтсәк тә, теге бик хата булмас шикелле. Бәлки шулайдыр. Әйе. Сорау бирәсем килә минем сезнең икегезгә дә, ни өчен әлеге әсәр мәктәп программасына кертелгән? Мин үземнең, мәсәлән, мәктәптә укыганымны хәтерлим әсәрне. Һәм укытучы безгә шундый бирем биргән иде. Хәзер дә андый бирем бардыр дип уйлыйм. Без Айдарга хат язган идек. Бездә язган. Шулаймы? Менә минем өчен ул бик
истә калган иде. Чөнки кызыклы һәм уйландыра торган бирем иде ул минем өчен. Әйткәнемчә, егет кеше булсын, кыз кеше булсын, монда һәркем өчен үзенә гыйбрәт алырлык тарихлар бар. Егетләр үзләренең дуамаллыгын тыя белергә кирәк икәнлеген аңлыйлар нәкъ шушы әсәрдә һәм сөйләшүнең никадәр мөһим икәнен миңа калса менә шушы әсәрдә тоярга мөмкин. Кызлар инде әлбәттә артык ышанучан булмаска һәм һәр адымын үлчәп эшләргә кирәк икәнлеген аңларга тиеш дип саныйм. Белмим, бу очракта без Вәсиләне артык гаепли дә алмыйбыз инде, ул дөрес булмаган бернинди адымга бармады да кебек. Ләкин шуңа да карамастан, бәлки ниндидер адымнар белән ул үзенең язмышын менә шушындый аянычлы хәлләрдән саклап кала алган булыр иде бәлки. Дип гоманлап әйтә алабыз инде бу очракта. Айнур, син ничә уйлыйсың? Укыганнан соң минем икенче нәтиҗә инде булды. Үз бәхете өчен һәр кеше көрәшергә тиеш һәм аны беркайчан да икенче кешегә бирергә булмаслык итеп аларга. Син егет буларак фикер ләгәнсең инде монда. Менә Алинә бөтенләй теге икенче төрлерәк әйтте. Айнур инде егетләрчә фикерләп шундый нәтиҗә ясап куйды. Шулай итеп, безнең подкастыбыз ахырына да килеп җитте. Бүген без Фатих Хөснинең Йөзек кашы әсәренә күзәтү ясадык. Бу эштә безгә Алинә Хәбибуллина һәм Айнур Борханов ярдәм итте. Һәм подкастның алып баручысы мин Алсу Касыймова. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Сау